Мен соңгы вакытларда бик йөрәгемә тия, безнең бит совет солдаты дигән төшенчә бар иде. Советлар заманында. Хәзер рус солдаты җиңде дип әйтәләр. Бит чынлыкта рус солдаты гына түгел, совет солдаты. Bütün анда бит татарлар да, чуашлар да, марилар да, украиннар да бөтенесе бар иделәр. Шуңа күрә менә шушыны күрсәтәсе килә, безнең татарлар да анда үзләренең башларын салдылар һәм исемнәрен бозып язасы килмәде, үзебезчә булсын. Менә рәхмәт, минем апамның улы Самат аны ясатты, шулай итеп яздырды, мен аңа татарча яздырдым, ул матур татарча яздырып кайтты. Татарча яздыру бер дә авыр түгел, чөнки ул бик мөһим. Татарча язу булсын дип. Татар кешесе булганга татарча яздырып. Белмим, бездә шулай дип нителгән, кабул ителгән, татарча язырга булды. Мин Бишкектан, Кыргызстаннан. Хәзер мин Казанда яшим, татар телен өйрәнәм. Безнең бабай тугрылык өчен татарча язырга булдык. Татарларда элек шулай язылган бит. Шуңа шулай язырга дәвам итәргә булдык. Biz elhamdülillah Tatar ilinde yaşayız. Şuna göre rəxətlənib Tatarca gururlanıb yazırğa tiyişimiz diye buyulayım. Benim ismim Gülnaz bula. Men Көкмара районынан. Benim babayım Tatar bulgan. Aliyev Kasım. Ул сугыш кырларында да русча сөйләшеп йөрмәгәндер. Шуңа күрә аның рухын саклап, мин үземнең язуымны да татарча язырга тиеш дип уйладым. Татарча язуына түгел, татар әлемендә тактым әле. Чөнки бу бит вакыйгалар безнең Татарстаныбызда бара. Әлхәмдүлилләһнең биргәненә шөкер. Шуңа күрә иң беренче чиратта бабайның исеме һәм фамилиясе, мин аның үзен җиртә Мөхәммәдша, Җиһанша, ул татарча булырга тиеш дип уйлыйм. Tatarca, Tatar kişileri bulgaç indi. İhtibar itirik ki özümüzün Tatar җегетләребез бит. Сушып йөргәннәр менә, әтиләребез.